әбиләр, бабайлар элеккеге заманнарны искә төшереп, кич утыру мәҗлесе оештырган булганнар. Һәм мин бу кичәгә бер дә уйламаганда килеп кердем, мине көтмәделәр. 18 яшемдә тегелгән алъяпкычым. Әлгә кадәр шифоньерда жатты. Кичә мин аны ниләргә салып, белизналарга салып агарттым. Ә сезнең алъяпкычыгыз? Минем алъяпкычым безнең клубтан. Мәдәният йортыннан Татьяна Федоровна безгә бүләк итте менә һәрберебезгә. Нинди матур алъяпкычлар. Мы старуку ходим туда. Да. Это моя жизнь, моя любовь. Все, все, вся жизнь в ДК. Мин Кайбыч районы Мөрәле авылыннан. 22 яшемдә авылымнан чыгып киттем. Авылымда эшләдем 5 ел доярка булып. Передовик ием, подовиклар ием, подовиклардаем шикелле. Ундишәр сыер кул белән савадыр ием. Фирма эшеннән туеп, шәһәргә чыгып киттем. Шәһәргә чыгып киттем дә 5 ел эшләдем шәһәрдә. Менә язмышларым Кадыш бистәсенә язган булган күрәсең. Инде менә хәзер 51 ел Кадыш бистәсендә яшим. Шулай. Ә сез апа? Тормышым Аллага шөкер. Мин дә ике улым. Это үзем бик күп фирмада халаттан гайры бер нәрсә күрмәдем, фартык күрмәдем мин. Тау астында, тау астында салкын чишмә төннәре. Тау астында, тау астында салкын чишмә төннәре. Очып барып кайтыр идем күрмәгән көннәре. Асыл әгәр булса күрмәгән. Очып барып кайтыр идем күрмәгән көннәре. Асыл кошым сандугач, әгәр булса күрмәгән. Туганнар менә бу Тәнзилә Баязитова, ул безнең доктор. Менә болар безнең шәфкать туташлары. Гайшә, Гөлсинә, алар менә шушы Кадыш бистәсендә туганнан бирле шунда алар эшлиләр. Балаларыгыз татарча сөйләшә беләме? Сөйләшә, сөйләшәләр. Сөйләшәләр. Онык-оныкчыклар бар. Мәктәптән калмыйлар. Баралар ай бәйрәмнәренә. Мин моны белмим. Әгәр юлга чыгар булсам, яманнарга юлыктырма, Газиздән дин җан алганда, иманымны оныттырма. Газиздән дин җан алганда, иманымны оныттырма. Allah Allah diysen idi, Allah diyeyim üstem idi. Kabirlerge kirgeç gene, imanımны bilsem idi. Kabirlerge kirgeç gene, imanımны bilsem idi. Rahmetke. Әби молодец. Рәмис әфәнде, сезгә ничек хатын-кызлар арасында? Хатын арасында әйбәт. О! Яраталар. Яраталар. Уважать итәләр. Уважать итәләр, әйе. Әнә бездә шулай була. Тәмләп кенә ашап йөрисез инде, әйме? Конечно. Кирәк, кирәк бит. Ә менә безнең икенче егетебез үзегез белән таныштырыгыз әле. Мин үзем элек татар халык театрында йөрдем. Ленин дворецыннан килдем. Монда әниләр көнендә кунакка менә Тәнзилә ханым алып килде мине. Аның чакыру буенча. Татьяна Федоровна шундый мәрхәмәтле, матур, шул хәтле оҗмах кошы белән дип әйтерсең. Мин сокланып киттем. Коллектив Кадыш клубының Казанда бер генә җирдә дә юк. Менә мин аралашам кешеләр белән. Ансамбльләрдә, хорларда йөрим. Айы Башка коллективлардан аерып алганда, ул беренче урында тора. Менә шуны әйтәсе. Бик зур рәхмәт, Татьяна Федоровна. Әйдәгез, кул чабыйк әле. Татар мөселман модасы кайтырга тиеш яңадан. Менә хәзергесе вакытта без без мода буенча киенәбез дип әйтәбез. Бу безнең үзебезнең мөселман модасы түгел. Менә бүген без мөселманнарча киенеп, үзебезне гореф-гадәтләребезне югалтмыйча саклап калырга тырыштык. Бу безнең Татьяна Федоровнаның не заслугасы дип әйтим инде. Ул башлап йөреп, менә шушылай, менә бу сөлгеләр нинди матур, менә бөтен нәрсәләрне күтәреп чыгып, бөтен әбиләрдән җыеп чыктык шуларны. Яшьләр күрсеннәр дидек. Модача безнең үзебезнең татар модасы булырга тиеш. Бересе тал, бересе талларда, сандугачым әйтеп сайра сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра сөйгән ярым кайларда. Сезнең исемегез ничек? Судья. Судья апа, сез немец телендә сөйләшәсез икән. Да, да, димес. Мин англичан түгел, немецкий. Сөйләшеп карагыз әле. Это дер кнабе, мальчишка. Дер мапе, дяденьки. Это дяденька мы? Это ли? Дер, это, дер шул, школы. Ә немец теле сезгә кирәк булдымы? Заставили так. Немецчә сөйлиләр, шунда мин әйтәм, дер кнабе, дер рабе, дер мапе, это auf Wiedersehen, такой всякой. Шундыйларны беләм мин әйтәм. Алар да, да, да диләр. Ай дала суларыбыз, җай дала суларыбыз, кайсы йолдызлар астында йөргән юлларыбыз, кайсы йолдызлар астында йөргән юлларыбыз, йөргән юлларыбыз. Бер, ике, өч. Кем дә яза? Чык. Шигырь сөйләтәбез. Нәрсә эшлим икән? Шигырь сөйләтәбез. Белмим, аякларым авырта, йырлый бир, белмим, тамагым юк. Давай шигырь сөйлим. Сөйләп җибәрим әле. Хәерниса карчык үзенең күршесе Розочканы егере атлый үтеп барганда туктатты. Нихәл, кызым? Кая ашыгасың бу хәтле? Кияүгә мазарга чыкмыйсыңдыр бит? Чыгам, әбекәем, чыгам. Дусларыма, иптәшләремә үч итеп чыгам. Эй, балакаем, төенчегең дә бик бәләкәй. Күренә түгелме соң? Эй, Хәерниса әбекәем, сезнең заманда гына бит ул ястыгы түшәге, чыбылдыгы мендәре, табасы табалачы бер ылау инде тиягәннәр. Бер генә дә дөньяның җаен белмәгәннәр. Эй, балакаем, без бит гомерлеккә чыга торган идек. Ә хәзер 10-15 көнгә дә бик җиткән. Эй, күршекәем! Тормышка чыгарга бер атнага да җитә ул. Тау астында, тау астында.